Сәлам, дуслар! Сәлам! Бүген безнең көндәлек расписание буенча спорт белән шөгыльләнү. Без бүген нәрсә эшләячәкбез һәм нәрсә белән шөгыльләнәчәкбезне алдагы минутларда белерсез. Ә хәзер без егетләр белән киемнәрне алмаштырырга киттек. Әйдәгез. Киттек. Бүгенге көн безнең фитнестан башланды. Күптәннән минем уйлаулар менә хәзер дә, былтырдан да, өченче елда менә фитнеска бар, Руслан, фитнеска бар, шөгыльләнергә кирәк. Менә бүген булды безнең фитнес. Безне каршы алдылар, бик яхшы каршы алдылар һәм безне таныштырдылар безнең бүгенге тренерыбыз белән. Ну, без уйлыйбыз бит инде, о, Руслан шундый качок, ну, миндә әзерәк бар дип егетләр әйтә инде. Аннары безнең укытучыны күрсәттеләр дә инде. Ничего себе дип карап куйдык. Ну, аның монда зур, монда зур, монда зур. Ну, подкачанный мужик. Бүгенге көн вообще Русланнар белән бәйле булды. Тренер Руслан, безнең төркемдәшебез Руслан. Әле менә монда безнең операторлар бит инде төшереп йөриләр. Бер оператор шулай ук Руслан. Ул Русланнар әле бер-берсенең теге дулкынын тотып, бер дулкында аралашалар. Без аңламаган Русланны башка Русланнар аңлый. Белмим, ничек буладыр ул. Стоп, стоп, нет, только двадцатку. Двадцатку. А, двадцатку? Двадцатку говоришь? Стой, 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 Война, не жалей. А, 10 могут сказали. Мне 10 могут сказали. И поехали. Плавно опускаешь и наверх. 15 повторений. Раз. Плечи держишь на месте. Сам сустав. Ключевой. Выдавил. Раз, два. Мне кажется, ему слишком легко. Нормально. Вот это вы чувствуешь, да? Дыши на выдохе. Спортны нык яратам. Спортны бәләкәй вакыттан ук яратам. Мин дә мәктәп вакытыннан ук, уже әйткән бар, сезгә ярышларда катнаштым. Әле кич теге эшләрен бетереп, мин кич мәктәпнең площадкалары бар иде анда, турниклар, дорожкалар, беговой дорожкалар бар иде. Шунда менә кич барып, менә сәгать җиделәрдә, сигезләрдә бер-ике сәгать гел шөгыльләнә идем менә. Основной аппарат. Поднимаешь наверх рукоятку, плечи тоже задирай наверх. Вот. Потом опускаешь, все время смотри на нее, иначе можно выбить себе зубы. Знаете, я даже попробую. Попробуй, давай. О. Смотришь наверх. Только не забывай первое движение, у тебя плечи должны опуститься вниз. Опускай плечи, оп, и тянь. Шөгыльләнгәч обязательно су эчәргә кирәк. А что, десяток нет? Анысы бицепс. Сәламәтлеккә килгәндә, мин һәрвакытта да сәламәтлек булсын өчен төрле әйберләр эшләргә тырышам, башлыйм, арам да ташлыйм. Аннары соң яңадан шулай. Элементар рәвештә иртә белән уянгач, үземә, мәсәлән, зарядка ясарга дип сүз бирәм. Әйе, мин аны эшлим. Бер атна эшлим, ике атна эшлим. Аннары соң мин ничектер теге сүреләм һәм онытам. Башлыйм да ташлыйм дигән әйбер сәламәтлек темасында минем бик актуаль. А, да не, он сюда. Вообще, 12 тоже? А, да, красавчик. Вообще изи. Иң теге мин бәләкәй вакыттан ук инде әйтәм инде шөгыльләнә башладым, йөгерү белән дә. Мин армрестлинг белән тоже шөгыльләнергә бик яраттым. Сабантуйларда чыга идем. Шуңа да минем кулларны үстерәсе килде, бицепсын тоже үстерәсе килде, трицепсларны әзрәк зурайтып. Күршедән минем тиз генә ул сварщик булды. Бер әйбер ясадым, станок ясадык. Мин теге схема ясадым, интернеттан төзеп, ул миңа ясап бирде. Менә шундый әйбер инде ул иде, короче. Шуна гиряларны элеп, төрле железякаларны, кулларын качать итә идем, әйме? Асын турникка эленеп, теге подходлар ясый идем. Мин турникта минем среднем 20 тапкыр ясый алам. У меня что-то не очень. Потом армрестлинг сыграем. Бицепс показываешь, ставишь. Фитнес-центрга кагылсак, минем хәтта 2 елга алынган фитнес абонементым бар. Әле шуны әйтергә кирәк, ничектер теге үземнең эш урыны белән кулланып, мин бераз генә теге ташламалар белән яхшы бер фитнес-клубта йөри башлаган идем. Яшермим, бер ел һәм өч ай йөрдем мин стабиль рәвештә. Хәтта тренерлар белән дәресләр дә сатып алган идем. Заниматься иттем инде мин. Оф, ул вакытта теге протеин бар бит әле. Протеиннар да сатып алып эчкәнем бар. Шуны да әйтергә кирәк, әле 2 еллык абонемент минем 2 еллык заморозка белән иде. Хәзерге мизгелдә, ялгышмасам, 2020 елга кадәр, 2020 елның мартына хәтле әлеге абонемент минем бар һәм ул заморозкада. Чөнки мин һәр көнне монда килеп дәресләргә йөрим, ә көндез мин эштә, укуда. Әкрен генә шулай минем сәламәт яшәү рәвеше студиягә күчте, фитнес-зал әкрен генә онытыла. Ләкин бассейнга йөзергә барып кайтасым килә. Бер, ике, өч ай эчендә бер тапкыр барып кайтсам, шул җитә. Бер тренажерга киләбез, ул безгә күрсәтә ничек эшләргә кирәк икән, аннары без чиратлап эшләп карыйбыз. Икенчесенә киләбез, икенчесендә эшләп карыйбыз. Ул безгә үзенең әйтә инде, кайсы җирдә дөрес эшлибез, анда кайда кулны күтәрергә кирәк, кайда күтәрмәскә кирәк, аякларны ничек качать итәргә була икән күрсәтте. Һәм мин аякларны эшләгәндә менә яна иде монда. Почувствовал ноги? Да. Это то место, где должен быть трицепс. Да. Да, да. У тебя его нет. Егетләр, Дамир кая булды ул? На илтә. Дамир каядыр югалды. Без шөгыльләнәбез, шөгыльләнәбез, борылып карасам, Дамир юк. Мин егетләрдән сорыйм, егетләр күрмәгән. Икенче тренажерга китәбез, Дамир һаман юк. Борылып карыйсың, ну, тренажер зал бит инде ул кадәр зур да түгел. Бер җирдә күренми. Ну, ярар дидек инде, берәр кая, бәлки берәрсе чакыргандыр. Просто пропал. Его съела черная дыра. Я не знаю. Его съела планета. Его съела. Прикол в том, что я говорю, может, пойдем найдем его? А Инас говорит, нет, продолжаем делать упражнения. Мы как раз делали упражнение на пресс. Вот. Надеюсь, я его сейчас не сдал. Еще накачаем. Еще будет красиво. Матур булачак. Ул үзе сөйләү буенча инде әзрәк телефонда да утырдым ди, әзрәк теге пресс та качать иттем ди инде шунда, ну, нәрсәдер эшләгән инде шунда үзенчә. Я делаю. Без бит инде тегесен эшлибез анда. Туплар ыргытабыз, пресс качать итәбез. Уже тирләп беттек. Анда Булат гомумән пешеп беткән иде, сулар ага иде инде. Футболкасы белән болай кыссаң да була иде. Ә мин шөгыльләндем. Җитди итеп шөгыльләндем. Егетләр күрмәде генә. Мин барысын да теге үзем белгән тренажерларда отрабатывать иттем, заниматься иттем. Егетләр, нишлисез? И бас, откуда возьмись, ниоткуда просто опять появляется Дамир и начинает что-то командовать нами. Давай, давай, көчлерәк. Айна, а, катырак ыргыт. Нәрсә, йокы туйдымы? Йоклап алдыңмы? Юк, мин заниматься итеп. Давай, бросай, не оставай. По кругу, круг буенча пресс ясадым, монда нәрсә, монда бицепска ясадым. Булат, давай, давай. А где можно посидеть монда? Тизрәк, тизрәк, тизрәк по кругу, Руслан. Вакыт бара. Нәрсә, безгә акырып утыра ул, яңа үзе ятып килде дә. Еще су эчеп утыра. Там доска еще стояла. И он подошел и каждому начал баллы ставить. Бүген ни? Һәрберебезгә бүгенге дәрестә бәя куябыз. Он же такой профессионал у нас, он же все знает фитнес у нас. Как делать на этом тренажере, на этом. Дамир же красавчик, вот. И он просто начал. Айназ тырышты, әйдә аңа куябыз ни. Сигез, сигез. Ул нидә менә монда әзрәк кенә тупны дөрес бәрмәде, сигез. Булатка, Булат бераз генә тегендә отныне җиде. Руслан җиде ярым булсын, ярар. Ну, монда инде без вопросов. А себе он поставил десятку. За то, что он просто халявничал, я не знаю, что он там делал. Моны даже, ни, монда ярсырга ярамый. Монда язырга ярый. Аннары соң без егетләр белән икенче этажга мендек, анда инде кардиозона иде. Егетләр, әйдәгез, 2 минутка кем күбрәк үтә? Без узышка күпме дистанция узырга мөмкин икән 2 минут эчендә, шуны тикшерергә булдык. 1, 2, 3. Барыбыз да теге башлап җибәрдек бер моментта. Эй, минеке эшлә. Меня вообще заносит. Ләкин Булат белән Русланның дистанциясе күрсәтелмәде. Алар, белмим, яшергәннәрме, юкмы, но Булат әйткән иде 1.50 дип дистанция, ә миндә 1.58 иде. Айназ что-то анда югалып калды ахрысы, нее, тренажеры дөрес күрсәтмәдеме или ашыкмаганмы ул, белмим. Русланны вообще анда аның гомумән күрсәтмәде. Ну как? Нормально. Классно. Вопросы? Мы хотим узнать, что кушать надо до тренировки и после. Смотри, до тренировки необходимо есть углеводы. То есть это основной источник энергии. Углеводы знаешь, что такое? Чокопаки? Бананы. Шучу, шучу, я знаю, я просто прикалываюсь. Ну, смотри, если, например, ты не успел поесть нормально, хотя бы шоколадку съесть, чтобы на тренировке не умереть, чтобы была энергия. Горький шоколад. Да без разницы. Самое главное, чтобы сахар был, чтобы ты не упал. Это, там, если не успел, просто перекусить. После тренировки обязательно это белок. Белок у нас что, понятно? Если нет возможности поесть белок, вон там какой-нибудь спортбар там и протеиновый коктейль с удовольствием сделаю. А, вот насчет спортивного питания. Много же разных мнений, полезно, не полезно, вредно. Мнение одно, если хочешь, чтобы у тебя мышцы росли, принимаешь по-любому, пьешь протеин, да, это то же самое белок. А вот до этого гейнер принимаете как бы? Гейнер, он... Гейнер для набора массы. Да, там очень много сахара. То есть, как бы, не Тебе желательно? Нет, лучше протеин. Протеин? О. Вот Булату надо мышцы набрать. Ну, у меня протеин только надо. Самую главную мышцу. Да, и котлет побольше с гречкой тебе еще. Нет, на самом деле, вот все думают, да, что быть артистом легко. Легко, типа он вышел на сцену, спел, станцевал, ушел домой отдыхать. На самом деле нет, это очень тяжелый труд, особенно над собой, потому что это ежедневные и ночные тренировки, особенно перед всякими концертами, выступлениями. И здоровье здесь, конечно же, очень важную роль играет. Скинуть лишний вес, килограммы где-то жирок убрать. Добавляем кардиотренажер после тренировки и в отдельный день, когда мы не занимаемся. Раз. Второе, увеличиваем прием количества воды обязательно там до 3 литров в день. Прям. Да, прям максимально пьем. Ну и, соответственно, оставляем питание. То есть убираем сладкое, простые углеводы. Чокопайки. Чокопайки убираем по-любому. Убираем прием пищи на ночь перед сном тоже аккуратно очень. То есть стараемся. Количество белка мы оставляем там 1,5-2 грамма на килограмм веса белка. Углеводов у нас должно быть минимум. Жиры оставляем в любом случае. То есть наша основная задача – это большое количество белка. Углеводы мы убираем. Все, вот все очень просто. А сколько дней в неделю надо заниматься? 3 будет как бы достаточно для того, для поддержания нормальной формы, То для есть того, чтобы... да. один день, второй день отдыхаешь, через Да, день, да, получается? Понедельник, всегда пятница, грубо говоря. Самый оптимальный вариант. А с чего надо начинать вообще тренировки? Ты пришел, разминка обязательно. Разминка у нас на кардиотренажере 10 минут, на эллипсе, на беговой дорожке. Разминаемся. Потом мы обязательно там вращательное движение суставов плечевой, тазобедренный, коленный сустав разминаем, шею и так далее. И приступаем там непосредственно уже к выполнению упражнений. Если у нас грудь, то мы, например, на грудной день, там жим, начинаем с очень маленького веса, как мы делали, и потихонечку прибавляем. В этот же день прибавляем потихонечку. Да, то есть ты разминочный пустой гриф, потом чуть-чуть прибавил, сделал, дошел до рабочего веса и уже выполняешь. То есть нельзя сразу прийти, накидать там блины и что-то сделать. То есть А как можешь понять сразу- вот свой рабочий вес? То есть вот смотри, рабочий, да, Должно быть тяжело. делаешь пустой гриф, размялся, делаешь на 15 повторений. Следующий накидываешь, допустим, по пятерке. 12 раз делаешь, прибавляешь еще, если силы остались. То есть вот если ты делаешь меньше 12, то все, вот это твой вес. То есть ты должен делать 12 повторений, но 12 должен быть прям крайний, прям вот на отказ. Спасибо за тренировку, было круто, мне очень сильно понравилось. Без молодцы, гомумән. Ә гомумән алганда тренировкага килгәндә без Русланга бик зур рәхмәтле. Безнең тренер барысын да аңлатты. Миңа аеруча да кызык булды. Егетләр нишләгәнен белмим, мин тагын киләчәкмен. Нәтиҗәдә ничек кенә теге кылансам да, кыланмасам да сәламәтлек турында мин барыбер кайгыртам. Сәламәтлек минем өчен бик мөһим. Егетләр өчен дә, сезнең өчен дә, безнең өчен дә. Чөнки кабатланам инде, әйме, баналь сүзләр, сәламәтлек булмаса бер әйбер дә кирәк түгел. Шуның өчен үзебезне сәламәт тәндә сәламәт акыл дибез бит, әйме? Бу зря юктан гына әйтелми. Менә үзебезгә бирелгән әлеге кулларны, аякларны, тәнебезне сакларга кирәк. Һәм бүгенге тапшыру азмы күпме миңа ярдәм итте. Мин үземә барыбер ниндидер яңалыклар ачтым. Миңа кызык булды. Сәламәт булыгыз. Син ничек сөю төсендәшә? Нормально. Әйтә аласың? Конечно. Ничек үтә? Син сөю төсендәшә. Кирәк кагырга. Калдырып була. Кирәк кагырга. Дуслар, без бүген физик күнегүләр белән шөгыльләндек, мускулларыбызны прокачали. Дөресен әйткәндә, җырны яздырырга барырга кирәк. Безнең монда әле әзрәк кенә үзгәртергә кирәк. Шуңа хәзер без баш миләребезне әзрәк селкетеп прокачать итәбез. Шуңа күрә бу процесста барыбыз да катнаша, качаемся, баш миләрне селкетәбез. Ну, соңгы вариант түгел, поэтому Айназның почеркын Не поймете, да? шунысы яхшы, аңламаячаклар. Я вот так сижу, смотрю иногда, что они делают. Сам что-то добавляю иногда. Сагындырмый үткән. Да ведь? Да ведь? Да ведь? Нәрсә? Ну просто да ведь? Да? Да, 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 да. Давид. Бүтән, мин хәзер бүтән, күңелемне тырнап торган хисләрнең багын шиксез сүтәм, бер дә кызганмый сүтәм. Рэп бүлешендә анда бит инде ике Әйе. ике сигезлек булып Ә, килә. Икенче сигезлеген аңладым мин, азыр Әйе. тиз-тиз әйтелә торган. Вакыт уже ни, соңгы кешеләр йоклый, ә без төннәр буе ни, җыр язабыз. Тем более у меня задание после 22:30 орать нельзя. Булат өчен бик кыен ул. Булатка бик кыен үзен тыярга. Әзер кыскарасы килә аның. Беләбез. Юк, әйдә, ни, күп сөйләшәбез. Әйдә, әйдә. Значит так. Ну, камераны кайтарып җибәрергә кирәк тоже. Тадам, тадам, там, там. Тан тан. Тан-тан-тан. Тан тан. Но я закрыл дверь и ушел. Бер вокал да әйтсәм була шул эшләрдә. Если болай укысаң. Нет, Ну, шәп вариант, шәп. Вот так надо. Минем өчен яман шеш. Ну, мин бит кирәк әйберне сызам, син түгел. Видишь? Пачку мне. Булат, син нәрсә? Я просто так принес? В смысле, просто так? Син югары җыйнасың икән. Йо. Тебе кажется? Тебе кажется, братан. Безгә яңа сүзләр кирәк, безгә. Чөнки мин ике фраза эшлим менә. Башы менә башына барсак, менә моннан үзгәртәсе килә. Кстати, Егетләр, ни, нәрсәне, сез булганда эшләмиләр. Сезнең каршыда выступать итә башлыйлар. Әйдәгез әле. Утырыгыз әле. Ничего себе бу уже язган. Е! Я испугал его. Да нет, вот из я не могу еще понять. Күп яза торган булып киттең әллә? Смотри. Син дип кенә яшәдем, минем эчтән барган каннарым, әйе, читтән башка кирәкми. Синсез атсын таңнарым. Я. Без тебя. Ни тагын уйлыйк әле. Килсә инде башка бер нәрсә. Килсен иде башка. Башка бер нәрсә килсә иде, пам-пам, сиңа җыр языр идем. О! И дальше китә. Эчермидем каннарым. Булат, әйдә футбол уйныйбыз. Җыр язылмаган, язылмаган футбол уйнарга кирәк. Эй, эй, нәрсә? Я тогда не буду ловить. А потому что ты не знал, не стал ловить. Я же сам сказал собачка. Поймал мяч. Я передал, и надо. Да. Ты не понимал. Бери, не надо. Так мне интересно, что ты стоишь. Влад, Ну, я не буду собачкой. А что ты не собачка? Егетләр, все, әйдәгез. Давай, согласен. Оба съебались. Ха, бер айга югалам. Анда туза. Түгел, анда чиста. Булмады бу. Булмады шул. Таң ата өчен әйдә. Кайтыйк иртәгә. Дәвам итәрбез. Егетләр йоклый вообще. Миндә бер ике строчка бар инде, но Әйдә, кайтабыз. Миндә дә бераз бар. Все, все, әйдә, кайтыйк, егетләрне бетер. Егетләр. Что? Кайтабыз. Җырны язып бетердек, уже записка алып кайтып кайтсак була. Ничего. Була. Что видно? Йоклап киткән мин аңламадым үземне. Әйдә кайтабыз. Дописали все. Точно? Точно, да. Синең рэбың әзер. А рэп? Юк, әзер түгел, иртәгә әзерләп бетерербез. Әйдә, без кайтабыз инде. Карабыз. Битләр. Вообще, әйбәт так йокладым, честно говоря, вообще. Отмешь, что ли? Әйдә. Булды. Әйдә, давай, давай. Әйдә. Давай, әйдә, работай. Давай. Син ничек эшлисең әле бүген? Киттек.